Сәлем, қадірлі достым. Сенің білән бірге яңадан рәсім ясауыма бик шатмын. Рәсім ясау бик көңілді бит. Аңа не бары қағаз, төслі карандашлар һәм қара фломастер гына керек. Барда әзерме? Алайса, көңілні аша башлыйк. Бүген гөмбәләргә бай мастер-класс булачак. Ярый, эшкә керешик. Қара фломастерны ал да, минеке шикелле кәстрүл яса. Кәстрүлнең ян яклары кабарынкы. Ике якта да тоткасы бар. Нинди сикемле кәстрүл. Аның янында гөмбәләр ятачак. Әйе, безнең якларда үсә торган төрле гөмбәләр. Республикабызда күптәннән яшәүче якын дусларыбыз утмуртлар гөмбәләрне бик ярата. Мин нәрсә ясадым дисезме? Бу ак гөмбә. Ул бик тәмле һәм урманнарда үсә торган иң затлы гөмбәләрнең берсе. Аның янына мин башта суган ясыйм, чөнки аннан башка бер гөмбәле ризыкта әзерләнми. Икенче якта кырыйлары дулкынлы гөмбәләр булачак. Булары әтәч гөмбәләре. Атамалары шундый аларның. Ә синең әтиянең яки әби бабаң белән гөмбә җыганың бармы? Бик яхшы. Тылсымлы кара фломастер белән кәстрүлгә матур бизәк ясыйбыз. Аның эчендә тәмле ризык, башка халыклар кебек үк утмуртлар да савыт сабаларын рәсем белән бизәргә ярата. Алар йортны саклый һәм аңа бәрәкәт китерә дип санала. Бигрәк тәмле әйбер ясыйбыз. Рәсемебезне дуслар төсле карандашлар белән буяр вакытта җитте. Башта кояш төсендәге карандашны ал һәм кәстрүлне буя. Кәстрүл эчендә нәрсә пешә икән? Бу гөмбәле аш яки губиен шит. Аңа бик күп итеп ак гөмбә салып пешерәләр. Әле тагын бәрәңге, ак май, суган һәм йомырка салалар. Кояш төсендәге карандаш белән буягач, рәсемгә карарга да күңелле. Ә хәзер аның эшен кызгылт сары карандаш дәвам итәчәк. Аның белән кәстрүл һәм гөмбәләрдәге ак тапларны буйыбыз. Урман утмуртларга туган өйләре кебек якын булган. Анда җиләк, чикләвек, үләннәр, гөмбәләр җыйганнар. Алар бигрәк тә гөрҗдә яки утмуртча әйтсәк, нингуби гөмбәсен яратканнар. Ак җирән баллы гөмбәләрендә җыйганнар. Ә хәзер кызгылт көрән карандашны алабыз да, каты басмыйча гына кызгылт сары кәстрүл, гөмбәләр һәм суган өстен буяп чыгабыз. Дустым, миннән калышма, минем артан кабатлаямы? Утмуртлар гөмбәдән тагын нәрсәләр әзерлиләр икән. Алар аны бәрәңге һәм суган белән тумалап пешерәләр, рус мичендә йомырка белән кыздыралар, бәлешләр һәм пәрәмәчләр өчен эшчекләр ясыйлар, пилмән бөгәләр. Күпме тәмле әйбер. Ашыйсы ук килә башлады. Рәсемебезне буяуны дәвам итәбез. Ак гөмбәнең эшләпәсен көрән төскә, суганның башын кызылга, ә сабагын яшелгә буйык. Нишләп бу төсне сайладың дисеңме? Бар да бик гади. Миңа шулай иши. Син дә, дустым, фантазияңны эшкә җик. Тик үзеңә охшаган карандашлар белән буя. Бу бик күңелле. Гөмбә ашының бер өлешен яшел итәбез. Шул ук төс белән гөмбәләрне һәм өстәлдәге башка әйберләрне буйыбыз. Аннары инде, дустым, кызгылт карандаш белән аштагы суганны кызартабыз. Кара ничек матур килеп чыга. Бигрәк якты һәм төрле төсле килеп чыкты. Булды. Ә хәзер бер үзенчәлекле алым кулланырбыз. Кәстрүлебез чын булып күренсен өчен, зәңгәр су карандашны алып, аңа күренер-күренмәс шәүләләр яса. Башта минем ничек ясаганны кара, менә шулай. Бик матур килеп чыга. Өстәл җәймәсен күк төсенә кертәбез. Ә кояшны ниндигә буйыбыз? Әлбәттә сарыга. Ура! Безнең тәмле рәсемебез әзер. Киләсе очрашуларга кадәр сау бул, дустым.